Исәнмесез, хәерле көн, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда фикер тапшыруы. Без әлеге студияда үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дөньяви фикерне тәкъдим итә. Татарстанның халык артисты, танылган профессор, мөгаллим, баритон тавыш иясе Илсур ага Сафин. Хәерле көн, Илсур абый. Хәерле көн, Ильяс әфәнде. Dini карашны тәкъдим итә. Мәркәзебезнең Габдрахим Утызимәни исемендәге Алтан мәчете имам-хатибы, мактаулы имамыбыз Ирек хәзрәт Җиһаншин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ хәзрәт. Без инде тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккән. Хөрмәтле фикердәшләребез, кәефләрегез ничек, хәзрәт? Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Сездән ничек сорау? Аллаһка шөкер. Шундый эчке күңелем белән килдем шушындый матур тапшыруга. Әле тапшыру алдыннан гына сөйләшеп утырды фикердәшләребез. Әтиләре ягында якташлар да булып чыктылар бугай. Субханалла. Субханалла. Бу инде беренче очрак түгел. Без моны белеп чакырмыйбыз. Менә Аллаһның рәхмәтедер инде. Кан тарта үзебезгә менә. Бер-беребезгә кан тарта беләсең. Әле менә бер очрашуда гына буалар килгәннәр иде. Бүген генә күршеләре апаслар җыелды. Субханалла. Хәерле тапшырулар булсын. Башлап җибәрик шулай булсын. Амин. Без инде әкрен генә тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә керәбез. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, әлеге өлештә без уеныбызның бер кызыклы үзенчәлегенә игътибар итәргә тиешбез. Хөрмәтле фикердәшләр, бер-берсенең эшчәнлегенә бәя бирә. Илсур абый, бүген инде сез дингә янәшә утырганлыктан, сезнең дингә мөнәсәбәтегезне белеп китәргә теләр идек. Дингә нинди мөнәсәбәт сездә бүгенге көндә? Аллаһка шөкер. Менә мин шуны гына әйтеп китәр идем. Үз эшләрен, үз һөнәрен җиренә җиткергән җырчыларны искә төшерер идем. Үзебезнең татар халкының бөек җырчысы Илһам ага Шакиров. Шулай ук тагын бер җырчыны атыйсым килә, Ринат Ибрагимов. Без сезнең кумирларыгыз шулай бит. Бу минем кумирларым. Аллаһка шөкер. Менә Ринат Исламовичның бер сүзен генә әйтеп китмәкче булам. Менә шундый бер тапшыруда ул катнашкан иде. Аның сүзләрен әйтеп китмәкче булам. Ул да әкрен генә исламга үзенең күңеле белән килеп кергән Ринат Исламович. Менә шундый ул матур гына эчтәлекле, бик итәгатьле сүзләр әйтте. Ислам дине ул чисталык, пөхтәлек. Һәр вакытта менә бит инде мәйтне җирләгәндә дә шулай ук теге бер нинди акыру юк, бер нинди кычкырып җылау юк, әкрен генә матур гына әйттереп, шуннан соң 3-сен, 7-сен, 40-ын уздырып дигәндәй, менә ул шундый матур сүзләр әйткән иде. Минем Аллаһка шөкер, менә бакыйлыкка күчкән әткәй-ингәйләрне, әби-бабайларны искә алып, аларның урыннары иҗмакта булсын Ходаем. Менә мин ислам турында шуны әйтер идем. Чисталык, пөхтәлек, эчке дөньяны аңлый торган, эчке дөньяны тәрбиягә бирә торган дин. Рәхмәт Илсур абый. Хәзрәт, янәшәгездә Татарстанның халык артисты, баритон тавыш иясе утыра. Бик танылган профессор Илсур абый, күп кенә яшь буынны тәрбияләгән бүгенге сәхнәбезгә, җырга мөнәсәбәтегезгә һәм гомумән мөгаллимлек эшчәнлегенә әлеге сәхнә эшенең мөнәсәбәтегез нинди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дөрестән дә менә әгәр дә менә шул динебезне карасак, ул бик күркәм дин, бик чиста, тирән мәгънәле һәм кешелеклек турында уйлаучы, кешегә хезмәт итүче, уңайлы, бик матур, күркәм, соңгы дин. Һәм менә әгәр дә җыр дигән теге сүз алынган булса, инде телебезгә җыр дигән төшенчә, бездә бит инде менә гырф-гадәтләребезгә карасак, бик күп мөнәҗәтләр, дәваниләребездән, бәйтләр, дәваниләребездән, дәватиләребездән бу менә безнең вакытыбызга хәтле килгән, әле яңа инде без аны өйрәнәбез, тирәннән өйрәнергә тырышабыз. Менә шул дини мөнәҗәтләр белән безнең балаларыбызга менә шул ислам динен матурлыгын, күркәмлеген аңлата торган менә мөнәҗәтләр бик күп, бик хисап. Һәм шуның белән дә без менә бер яктан динебезне аңларга тырышабыз. Әлбәттә, икенче бер аның ние бар, менә без уңайлы ягы бар.
яшьләребез, менә ирләр азан әйткәндә, менә тавышны матур тембр белән әйтергә әйтә алулары өчен без әйтәбез, менә матур мөнәҗәтләрне тирән итеп, менә шулай бик ничек дип Тирән итеп сулыш сулыш алып, менә шул диафрагмага аны шулай дип әйткәндә инде ул теге җыр өлкәсендә дә шул ук динде де бәйтләрне, мөнәҗәтләрне әйткәндә сулыш бик кирәк. Нәкъ шулай. Тирән сулыш кирәк. Дөрес итеп сулышны алырга, дөрес итеп нитәргә, менә аларны укырга. Шуның белән бергә менә без инде яшьләр әгәр дә яңа гына азанны әйтергә өйрәнәләр икән, әйтәбез, менә шул дини мөнәҗәтләрне тыңлагыз әле, анда ничек менә авазны сузалар, ничек теге сулыш алалар, менә шулай итеп матур азан әйтүнең хикмәтенең берсе дә шул. Һәм кеше бит әгәр дә матур азан әйтсә, башка кешеләр бит тарталалар. Башка кешеләр каралы, менә бу мәчеттә фәлән муәзин бар икән, шуны матур гына азан әйтә, әле барыйк әле, тыңлыйк әле дип, менә кешенең бит күңеле ничектер таңда моңланып китә, менә шуңа күрә менә бу бик ул теге моң дигәннән Йөрәк әфәнде, менә мин кай вакытта инде эштә утырганда инде җыр дәресләре уздырганда инде минем бит инде йортымда, шул студиямда Мәрҗани мәчете каршында, Аллага шөкер, мөнәҗәтләрне мин тыңлыйм. Менә шул миңа искә килеп төшә, менә бу төрекләрдән кайбер теге хәзер бит интернет булгач инде алардан мин тыңларга тырышам. Кайберләре җырлап укый. Аның тембры шундый рәхәт, менә шундый күңелгә барып җитә инде. Менә җырлап укый. Менә ул җырлап укыганда инде әлбәттә сулыш теге әйтәбез инде ул аны тирәнрәк алырга кирәк, чтобы бөтен нигә фразага җитсен. Асыл мәгънә бит ислам динебезгә тартылу. Менә тартылуның бер усулы да шул, менә матур азан тыңлау, азан тавышын ишетү, кешенең күңелен яктырту, моңландыру. Мин бүген фикердәшләр арасында инде фикерләшү башланып киткәнне дә игътибар иттем. Танышу өлешендә үк беренче мәртәбә, рәхмәт хөрмәтле фикердәшләр, инде танышып уздык, әкрен генә тапшыруыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчәбез. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, бүген инде мин әлеге тапшыруга 2 һөнәр остасын, үз эшләренең осталарын, профессионаллык үрнәкләрен чакырдым. Артык мактау булмасын, ләкин сез моңа лаектыр дип уйлыйм. Беренче сорау шундый: кем ул үз эшенең остасы? Илсур абый, рәхим итегез, дөньяви фикердән башлыйк әле. Кем ул үз эшенең остасы, Илсур абый? Бик итәгатьле теге сорау, аларга җавап бирү бик авыр да кебегрәк, бик җиңел дә кебегрәк. Ни өчен дип әйткәндә, әйдәгез без менә бала чактан ук мәктәпләрдә укыган чордан башлыйк әле. Мин инде шул укытучыларыбызны алсак, тәрбиячеләребезне алсак, ул бит инде менә хәзерге вакытта, ул теге заманда, без үскән заманда шулай булгандыр, хәзерге заманда булайрак кирәк балалар белән эшләү дигән инде. Менә мин тәрбиячеләргә бик сокланып карыйм, укытучыларыбызга бик сокланып карыйм. Менә без укыган чорда инде без укытучыларга Худайга караган кебек карый идек. Хәзерге заманда белмим ансын. Минем улым укый инде 12 яшьтә, 6 класста, Аллага шөкер. Менә шуларны әйтеп китим әле мин. Ул бит тәрбияләү, баланы тәрбияләү, андагы рәхимлелек, андагы эчке дөньяны, шулай ук мәхәббәт туган илгә, туган нигезгә, әти әнигә, шулай ук үз менә ничек дип әйтим инде, үзенең укыган фәннәргә. Менә мин шулай дип әйтер идем, ул әгәр дә тәрбияче үзенең эшен теге нык җиренә җиткереп эшләми икән, димәк ул балалар инде белемне сайрак алалар. Менә мин инде укытучыларны мин һәр вакытта рәхмәтлемен, үземне тәрбияләгән әткәй белән әнкәйгә, шулай ук балалар бакчасына йөргән тәрбиячеләргә, шулай ук укытучыларыма, шулай ук консерваториягә кергәчтен, үскәчтен андагы укытучыларыма бик каты рәхмәтлемен. Димәк, алар үзләренең эшләрен җиренә җиткереп эшләгәннәр, үзләренең эшләрен бик каты белгәннәр, белемнәре бик көчле булган. Менә шул вакытта гына без яхшы белем алып чыкканбыз. Бик зур рәхмәтлемен.
Мен шуны шулай дип әйтер идем, ул һөнәр остасы, ул үзенең эшен бик яхшы белә торган, әфәндем анда ханыммы дигәндәй, һәм дә үзенең белемен һәр вакытта заманга туры китереп тәрбияләү үзенең белемен. Һәм дә балаларны шулай ук киләчәк буынны шундый максат белән тәрбияләү дип атар идем. Рәхмәт Илсур абый, бик рәхмәт. Үз эшенең остасы хәзрәт, дини фикердә караш нинди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Беренчедән, менә кеше башка әтик кешеләргә хезмәт бирә алырлык дәрәҗәгә килергә тиеш. Бу беренче шарт. Һәм шул дәрәҗәгә килер өчен башта үзенең ичке дөньясын менә шул билгеле бер әтик максатка атарга тиеш. Менә мәсәлән кеше әгәр дә артист булам дип әйтә икән, нишли? Менә кичкенәдән үк конкурсларга инде катнаша һәм башка үзен инде менә бер юлын сайлап атап инде. Менә безнең дәваниләр менә инде 90-нчы елларда дип әйтгәндә менә шул динебезнең теге иреклелеге күтәргән вакытта дәваниләр, мәрхүм дәваниләр дуа булып барсын, рухлары шат булсын. Амин шулай. Әйтәләр иде, улым, менә безгә дини мөхит, менә дини тәрбия җитми, эштәге әхлак җитми. Менә шул сүздән чыгып, әгәр дә без эштәге кешенең эштәге әхлак ягын, теге ичке дөньясын әгәр дә төзәтелгән рәвештә, әгәр дә кеше бер хезмәт эшли икән, чын күңелдән, теге дөрес ягытан, хәләл яктан булган хезмәтне эшли икән, минемчә, минем фикеремчә, менә димәк ки, ул кеше үзенең теге профессиональ рәвештә менә шул хезмәтен куя ала. Кешеләргә туры юлны күрсәтә ала, кешеләргә уңайлы фикерне өйрәтә ала. Менә үзенең беренчедән әгәр дә инде үзенең ичке дөньясы менә шул максатка атанган булса. Менә бу бик мөһим. Ул максат безнең әйтик әйләнә тирәбездә булган кешеләрнең әйтик теләкләренә таяна. Мәсәлән, менә шул әйткәнемчә, дәваниләр әйтәләр, улым, мулла бул, менә кешеләргә дә хезмәт ит. Менә кешеләргә хезмәт ит дигән сүзе кешеләргә дөрес итеп хезмәт итәргә ничек була? Менә шул ичке дөньябызны башта менә шулай итеп чистартып, әйтик, билгеле бер туры максатка юнәлеп, шулай итеп менә ничектер дөрес фикерләрне биреп, дөрес юлга юнәлтергә була дип уйлыйм. Профессионал булып туалармы? Ишеткәнебез бар. Бу бер башка зур сәләте буенча. Малай бу шулай булып тугандыр инде. Аңладым, Ильяс, аңладым. Мин бу сорауны аңладым. Аны күп кенә сүзләр йөри инде ул, теге гаиләдән дә килә, генетик нидән формадан да килә дип әйтәләр инде, аның 1% или 2% аның остальное бүтән инде хезмәт, әгәр дә хезмәт юк икән, әгәр дә Ходай Тәгаләдән талант сиңа бирелә икән, ул талантны син һәр вакытта үстерергә тиешсең. Ә ул хезмәт. Казыну, хезмәт, үзеңнең ичке дөньяңны белү дигәндәй. Менә шул вакытта гына аннары шуны да әйтеп китмәкче булам инде, ул менә шундый сорауга җавап биреп инде хәтер булса без яшибез, Аллага шөкер. Менә инде бүген шушындый фикер дигән тапшыруга килде икән хәзрәт белән. Бөтенесен дә искә алый әле, урыннар җимәктә булсын инде. Күп кенә шәхесләребез, ул безнең татар халкы бик бай халык бит, ул әдәбият сәнгать ягыннан да, сәяси яктан да, бүтән яктан да бай, Аллага шөкер. Без онытырга тиеш түгелбез. Әле килгәндә генә менә Разил абый Вәлиев белән бу татар халкының бик шагыйре, шуның белән сөйләшеп алдык. Туфан абыйларны искә төшердек дигәндәй. Менә алар ничек дип әйтим инде, җиренә җиткереп эшли торган шәхесләр, аның кайберләре киткәннәр инде, урыннар җимәктә булсын, шәхесләр иде, шагыйрьләр иде, җырчылар иде, композиторлар иде. Мин инде әдәбият сәнгать буенча әйтәм инде. Бүтән өлкәләргә кереп тормыйм, теге физикларга, химияларга кереп тормыйм, әдәбият сәнгатькә. Драматурглар, театр әһелләре,
алар бит инде әгәрдә тагын бер сүз әйтәсем килә, менә ата-аналар инде һәр вакытта үзләре теләп инде яхшы укытучы булсын иде дип, менә шул укытучыга бирәсе иде баламны. Ул бит инде бала әнидән дә белемлерәк булса, аның бит инде җолы да әйбәтрәк була дигәндәй. Ул үзенең теге ирешә, үзенең эшләренә ирешә дигән сүз. Менә мин шулай дип әйтер идем. Рәхмәт Илсур абый. Хәзрәт, профессионал булып туамы кеше? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ул сәләт Аллаһ Тәгаләдән бирелә. Менә Илсур абый әйткәнчә, кайбер кешеләрнең династиягынан, менә карыйсың, әтисе, әнисе врач. Мин баласы да врач. Шуны да әйтеп китмәкче идем, теге музыкантлар да инде баласында музыкант иттермәкче булалар. Миңа күп кенә сорау, бу дәрәм сүзегезне миңа күп кенә, бу бит инде бәхәс бит инде. Күп кенә сораулар бирә. Илсур, менә сезнең улыгыз, русланыгыз нинди юлдан бара? Мин әйтәм, башта техник һөнәр бирәсем килә улыма. Аннары или ул үзенә хобби булырмы, или үзенә теге яшәешендә, тормыш шагылышында үзенә бер уен гына булырмы дигәндәй, менә шулай дип җавап бирәм инде. Башта һөнәр алырга кирәк. Һөнәр алырга кирәк. Әмма дә ләкин әгәр дә музыканы тыңлап үсә икән ул, һәр вакытта мин әйтәм, шуны әйтеп киләм. Гаиләдә тәртип тә бар дигәндәй, ярату да бар, хөрмәт тә бар. Менә туган теленә саклау ягыннан әйтәбез бит, менә Шабитин Мәрҗани хәзрәтләр әйтә, әгәр дә без 4-1-не сакласак, безнең дәвамларыбыз бар. Беренчесе, без әгәр дә сакласак динне. Дин, ислам динен сакласак. Менә динне сакласак дигәндә, менә без сорыйбыз, менә абыйлардан, апалардан, әбиләрдән, бабайлардан. Син үзеңнең улыңа бер әлхәмне, бер кулхалыны өйрәттеңме? Бер дуга кылуны өйрәттеңме? Әйдә улым килә ашаганнан соң утыр әле, менә бер дуга кылып алыйк әле дип әйткәнең бармы улыңа, анагыңа? Яисә яран син ашарсың да уйнарсың инде, бар инде уйнарсың, телевизор карасың дип шулай әйтәбезме без? Бу бер. Икенчесе, әгәр дә без сакласак туган телне. Менә шулай ук шундый сорауга әйтәбез, менә син үзеңнең оныгың белән нинди телдә сөйләшәсең? Внучок, подожди, сейчас я тебе чупа-чупс куплю, шулай дип әйтәсеңме? Яисә улым, килә әле, әйдә әле бер әлхәмне ука әле, бер менә дәвәниләргә, дәвәтиләргә бер дуга кылып алыйк әле. Исәннәрнең кадерен бил, үлгәннәрнең каберен бил. Безнең якташыбыз Шәүкәт Галиев, балалар язучысы. Ул безнең Апас төбәгендә туып үсте, Улабакыш авылында. Аның сүзләре. Субханаллах. Менә бездә бит инде шул кан тарта бит. Менә әйтәсем килә, менә син үзеңнең оныгың белән нинди телдә сөйләшәсең? Бу икенчесе. Бу икенчесе. Менә мин шул телгә әйтеп кенә китим әле. Теге Габдулла Тукай сүзләре бит. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Әле бит әле менә теге заманда Совет чорында бит әле 4нче куплетін җырлатмадылар да безгә, өйрәтмәделәр дә. И туган тел, синдә булган, иңгелек кылган дугам. Менә бит. Субханаллах. Менә бу 4нче куплетны менә хәзер генә без 90нчы елларда гына өйрәнә башладык. Менә әйтәсем килә, беренчесе, әгәр дә динебезне сакласак, икенчесе, әгәр дә без сакласак туган телебезне, өченчесе, әгәр дә без сакласак безнең гореф-гадәтләребезне. Бер милләт, әгәр дә үзенең менә шул динен, телен, гореф-гадәтләрен онытса, ул милләт юкка чыга. Тарихын онытса, ул юкка чыга. Менә әгәр дә тарихка карасагыз, безнең әйләнә тирәсендә булган, хәтта бик күп улуслар булган, ягъни халыклар булган. Кайберләре динен дә оныткан, телен дә оныткан һәм юкка чыгып киткән, югалган. Менә шул гореф-гадәтләребезне, хәтта менә хәзергә әйтәбез, 3-се, 7-се, 40-ы, мәсәлән, шулай бит, елы. Ул Коръәндә дә язылмаган.
Мен аны білдім, Құр'анда жазылмағаны қазып өтсі ол. Әммә ләкин безнең дәвәтчеләребездән безнең шырыбызга хәтле килеп Юк, менә мин хәзрәт шундый сорау бирәм әле. Менә бу кеше тирәсендә генә түгелме ул? Менә мин аны Коръәннән укып, менә бер китаптан укып, менә шулай шундый сорау бирәсем килде сезгә. Может ул теге күршеләргә, кешеләргә карата дигәндәй, моны уздырмасам инде кеше нәрсә дияр икән, моны уздырмасам, кырыгын уздырмасам кеше нәрсә дияр икән, шул түгелме икән ул? Коръәндә бит язылган 300 700 кырыгын уздырмаска икән оказывается. Юк, андый сүз юк. Уздырыгыз дигән сүз юк. Әмма ләкин бу безнең дәвәтчеләрдән, борынгы төрки халыклардан безнең шагыбызга хәтле, безнең заманыбызга хәтле килгән ул гырыф гадәт. Менә шуны беләсем килгән иде. Аның белән бергә без нишлибез? Без Коръән укыйбыз. Бер идә әгәр дә Коръән укылса, гөнаһмы, савапмы? Савап. Шулай бит. Әгәр дә син үзеңнең мәрхүм әтиеңнең, газиз әтиеңне һәм мәрхүм газиз әниеңне искә алсаң, анарга бер дуга кылсаң, ул савапмы, гөнаһмы? Менә шул өчесе белән, 7-се белән, 40-ы белән, 51 белән, әйтик, елы белән нишлибез? Без беренчедән игә Коръән укыган булабыз. Идәге халыкка теге ничек дип әйтим, уңайлы шундый аура барлыкка килә. Бер җирдә, әгәр дә ди Пәйгамбәрбез әйтә, әгәр дә бер җирдә азан әйтелсә ди, Аллаһ Тәала ул җирлектән ди 70 еллык ераклыкка җиннәрне, шайтаннарны куа. Бер җирдә азан әйтелсә. 70 еллык ераклыкка шайтаннар, җиннәрне куа. Без менә шул динебезнең менә мөхите белән, матурлыгы белән, күркәмлеге белән, теге гүзәллеге белән нишлибез? Менә шул беренчедән динебезне саклыйбыз. Телебезне саклыйбыз, гырыф гадәтебезне саклыйбыз, мирасыбызны һәм дүртенчесе Шабдин Мәрҗани хәзрәтләре әйтә, милли кием дип әйтә. Әгәр дә менә шул дүрт мөхитне без менә сакласак, бер уч эчендә менә шулай тотып сакласак, безнең дәвамларыбыз бар. Бездән соң, әгәр дә син үзеңнең улыңа, кызыңа, оныгыңа, оныкчыңа, яле улым, әйдәле кичкенә, син әле менә беренче класска гына барасың, икенче, өченче класска барасың, әйдәле бер менә мәчеттәге бер теге яз курсларына 1-2 мәртәбә, 3 мәртәбә барып киләле, бер дугалар өйрәнеп кал әле. Ки дип әйтәбез, менә шулай өйрәнсә, үзебезгә дугачы балалар була. Кемдер әйтә, менә без инде еш менә халык арасында җөрибез инде хәзрәтләр, кайбер апаларга әйтәсең, ул абыстай үзе. Бабай намаз укый, үзе намаз укый, балалар намаз укымый. Әйтә, хәзрәт, без шундый чорда яшәдек инде, нишләтәсең, балаларыбызга кермәде инде. Әйтәм, балаларыгызга кермәсә дә, оныкларыгызга да кереп калсын әле. Хит үзегезгә вафат булганнан соң, кабергезгә, кап-кара кабердә яткан вакытта, туктале дәватим янына килеп, бер әлхәм, бер курхаланы укып китим әле дип әйтерлек кешеләр булсын. Ирек әфәнде, бик зур фикер бит бу. Бик зур фикер. Менә шушындый тапшыруда әйтүләр. Әле мин үземдә менә уйланып куйдым. Улым кай вакытта менә онытып җибәрә. Аллаһ хәбәр дигәнне дә онытып җибәрә кай вакытта. Инде борып, яңадан борып, утыртып, шуны әйттереп китәм инде. Менә соңгы чорларда артистларның менә әйтик вафат булган ел теге әйтик әйләнәсендә фәлән көнне вафат булды. Ягъзәле зиратка барып, бер фатиха укып, бер дуга кылып алыйк әле. Артистлар белән бергәләшеп, менә шулай хәзрәтләрне дә чакыралар. Аллаһ Тәала разый булсын. Баралар фәлән Илхам Шакиров, фәлән нигә. Абдулла Тукай, теге фәлән аҗырчылар ягъзәле бер дуга кылып алыйк әле дип, менә шулай әле барулары да бик зур ниғмәт. Менә Пәйгамбәрбез әйтә, үлемне еш искә алыгыз ди, чөнки ул сезнең теге бик югары булган ләззәтләрегезне юкка чыгара дип әйтә. Сез дә анда бер көнне барачаксыз, шулай ук шундый ук халык сезнең яныңызга да киләчәк. Ул бумеранг кебек. Син бумеранг ташлыйсың, бумеранг кире кайта. Менә ничек син аларның хәтерен нитеп искә төшереп, алар белән бергә теге хезмәт иткәнсең, алар белән бергә бәлкем теге җырлаган булгансыңдыр, бәлкем алар белән бер сәхнәгә бер катнашкансыңдыр. Аларны хөрмәт итеп син менә барасың,
дұға қылырға. Сен исән, сен әлі барасың, өзіңнің үйіңе кіріп қайтып шәйлер ішіп, ашап аласың әлі. Алар инде ул нигъмәткә лайык була алмыйлар. Менә шул дини мөхитне, гырыф-гадәтләребезне без саклап барсак, димәк ки, бездән соң да киләсе кешеләрдә алар да безне шулай искә алачаклар дип без менә фикер йөртергә тиеш. Бик рәхмәт хәзрәт. Фикерләшү өлешенең финал соравына күчәбез. Илсур, сез ничек үз һөнәрегезнең остасы булдыгыз? Монда инде әйтеп китсәң, беренче сорауда, икенче сорауда, өченче сорауда, дүртенче сорауда бу финал дип уйламыйм мин. Монда бөтенесе дә туры килгән, бөтенесе дә туры килгән. Без инде шуның буенча сөйләшәбез дигән Ирек әфәнде белән дә, менә Ильяс сезнең белән дә дигәндәй формуласы, нәрсә формуласы? Ул Худайдан бирелгән талант. Менә мин әдәбият сәнгатен әйтәм инде, уку, хезмәт, белем алу. Тагын да менә әйтеп киттек бит инде. Тарихка күз салу дигәндәй, үзебезнең традицияләргә, гырыф-гадәтләргә. Әле мин менә шул теге үземнең эштә мин казынып ятам кай вакытта. Шәһабуддин Мәрҗани. Алдан мин моны инде элегрәк вакытта Instagramга да чыгарган идем инде, аның теге кайда туганнарын, нинди эшләр бар аның дигәндәй. Һәрбер балага мин, һәрбер килгән кешегә мин менә шушындый мәчетнең тарихын сөйләп бирәм. Ничек салынган бу тарих? Нинди генә милләт килмәсен миңа, татар килсенме, рус милләтеннән килсенме, чуаш килсенме дигәндәй, алар миндә җыр өлкәсендә шөгыльләнәләр. Мин аңлатып бирәм, ул да яхшы бит инде. Формуласы инде. Рәхмәт әйтәсем килә Худайыма. Рәхмәт әйтәсем килә әткәйгә тудырган өчен шушындый матур дөньяга. Кешелеклелек. Үземнең мирасымны калдырасым килә шушындый заманга, шушындый яшьләребезгә, киләчәк буынга. Улыма дигәндәй. Тагын нәрсә әйтәсем килә. Бер-беребезгә булышыйк, бер-беребезне хөрмәт итик. Шул вакытта гына без татар халкы, көчле халык, бай халык булабыз. Талант кушабыз да, Хезмәт, тырышлык. Менә кешелек. Рәхмәт. Кешелеклелек дигән сүзне бүген хәзрәт без Илсур абыйдан еш ишеттек, тапшыру башында да, барышында да име. Кешелеклелек бик мөһимдер, шулай бит үз һөнәреңнең остасы булу юлында әлеге сыйфат. Хәзрәт, сез ничек уйлыйсыз? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә яна да кайтам инде дәвинләребезгә. Бит элекке менә өлкән буын булган газиз дәвәтиләребез, дәвинләребез. Алар нишләгәннәр? Менә алар ул дөньяны күргән кешеләр бит инде. Һәм бер көнне менә инде лицейны, теге татар төрек лицейны бетергәннән соң Дәванем, мәрхүм Дәванем янына килдем дә, әйтәм, Дәвани ничек булырга? Менә лицейны да бетердем. Теге безнең дәүләт университетына да кирдем. Ну, икенче яктан менә Төркиягә укырга да насыйп булды, кирергә. Менә икесе бер арада. Шундый менә шурда тырышлык куеп, альхамдулилlah, менә Дәвани янына килдем дә, әйтәм, Дәвани, миңа ничек булырга? Үзеңнең теге фикереңне бир әле. Чөнки өлкән кеше дөньяны күргән, теге билгеле ни. Әйтә, улым ди, безнең ди муллалыкка укучы нәселебездән бер кеше булса ди, бик яхшы булыр дип әйтә. Син ди, менә шул Төркиягә укырга бар, муллалыкка укы дип. Теге Төркиягә барга дигән сүз, анда теге кемдер менеджмент укырга китте, кемдер теге ни общественное управление теге төрле факультетларга. Но менә син ди Төркиягә барып муллалыкка укып дип, ул укып кайт дип, шулай дип васият әйтә иде. Менә шул бер көн ул ничектер менә дөньяны алды да үзгәрде. Һәм альхамдулилlah аның васиятын үтәдем. Менә әйтәр бит, әби бабаларыбызның васиятын үтәү ул бик мөһим. Аларның сүзләреннән шиккә чыгу дөрес булмас. Шуңа күрә менә альхамдулилlah аның да хәйр фатихасы булдыдыр дип уйлыйм Дәванимнең. Чөнки Дәвани үстерде, мәрхүм урын җанәттә булсын. Һәм менә шулай итеп
Төркиядан кайтып та, менә Аллаһка шөкер, менә шул университетка кергәндем, теге юриспруденция дигән нигә факультетка, шунда тамамларга насыйп булды. Ягъни Дәванинең сүзен дә тыңладым. Менә шул университетта укып бетердем, Аллаһка шөкер. Һәм менә шул әткәйнең, әнкәйнең дугалары дип әйтәбез бит менә. Сез дә җырлыйсыз аны. Әнкәйнең дугалары. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, сезнең ди җәннәтегез сезнең әниләрегезнең аяклары астында. Вәлә тaqul lahum уфин, әнигезгә дә, әтигезгә дә уф дип әйтә күрмәгез ди. Уф, әти, без синнән ардык. Уф, әни, без синнән ардык. Синең дә кулларың калтырый, синең дә теге алган тәринкәләрең, чүмәкләр кырыла. Инде сине картлар йортына илтергә дип. Әгәр дә шундый фикер менә балаларда килә икән, Алла сакласын, ул балалар бәхетле була алмый. Нинди бай булса булсын, бәхетле була алмый. Әгәр дә әни кеше, әти кеше бу дөньяга күзен җумган вакытта, әгәр дә үзенең балаларына рәнҗеп китсә, Алла сакласын. Алла сакласын. Ул нинди бай булса булсын, баласы бәхетле була алмый, чөнки әтисенең, әнисенең хәйр фатихасы юк. Менә шуңа күрә без әти-әни безнең хәйр фатихасын ала белер өчен, менә аларны кечкенәдән үк аларның сүзенә колак биреп, әтимнең, әнимнең теге сүзеннән тайпылмыйча яшәргә насыйп булсын дип, менә шулай итеп әгәр дә әйтсә, хәтта хәзерге вакытта авылга кайтып та әткәй бәхил, риза бәхил булыгыз, безне теге гаепләмәгез, риза бәхил булыгыз дип, шулай итеп без менә яшәргә тиеш дип уйлыйм мин. Үземчә, шуңа күрә менә бу профессионаллык та, менә шул әйтик, безнең менә абыйбыз әйтте, дөрестән дә ул кечкенәдән үк менә синең әткәй, әнкәйдән килә. Беренче менә шул әйтик Мәрҗән ташы кебек, ул әткәйдән, әнкәйдән килә. Аннан соң инде ул сәләтне син үзең профессиональ рәвештә менә шул барлыкка китерәсең үзеңнең тырышлыгың белән. Шулай бит, менә минемчә шулай дип була, дип уйлыйм. Шуңа күрә менә шул һөнәрен яраткан кешеләр миңа биргәннәр бит инде белемне, бит. Шул белемне мин Аллаһка шөкер алдым алардан. Алар тырыштылар. Мин һәр вакытта аларга рәхмәтлемен. Алар минем һәр вакытта истә. Миңа бик күбесе әйтә, вот Илсур ди, син ди, бөтенесенә вот синең ди сүзләрең җитә ди. Худайга да җитә ди, әткәйгә дә җитә ди, һәм дә укытучыларга да җитә ди. Менә мине укыткан укытучылар әле исән саулар, Аллаһка шөкер. Без WhatsApp аркылы сөйләшеп торабыз. Или мин звонок ясыйм, шалтыратып алам. 1 минут җитә шалтыратып алырга. Инде күңелләре. Исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Исәнлекләрегез ничек? Алар да мине кенсәләр. Илсур, бик зур рәхмәт. Җылы сүз бит ул. Ай, күңелнең шундый күтәрә. Бер рәхмәт ул 1000 рәхмәт. 1000 бәладән коткара ди Ходай Тәгалә. Хөрмәтле фикердәшләр, дөньяви фикер, дини фикер, бүгенге тапшыруда белдергән фикерләрегез өчен сезгә дә бик зур рәхмәт. Без инде акрын гына тапшырубызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тәмамлап, аның ахыргы өлешенә, нәтиҗә өлешенә күчәбез. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунаклар, дини фикер, дөньяви фикер, әлеге өлештә сезгә, бер-берегезгә күңелегездә калган бер сорауны үзегезнең фикердәшегезгә җиткерергә кирәк. Илсур абый, сезнең күңелегездә дингә бәйле борчып йөргән бер сорау булырга тиеш. Чөнки ул һәр кешенеке бар. Рәхим итегез, хәзрәтебез сезнең каршыда. Бер сорау, менә бу садака турында инде. Әйтәләр инде закат, садака инде. Аны бит инде вот садаканы уялып кына бирергә кирәк бит инде. Инде тырышалар инде кайберләр инде, эй аталар, эй акчалар, эй кисәләреннән чыгаралар да, от сиңа бу садака фәлән дигән дип. Менә мин үземнең эшемдә һәр җомга көнне Мәрҗән мәчетенә чыгам мин. Анда безнең инде утыралар ике әби, бер бабай була инде, менә шулай теге бераз инде, алар нинди юксал. Бераз гына инде, алар эшкә йөрмиләр инде, менә шулай укып утыралар инде. Мин аларга инде шул үземнең садакаларымны бирәм. Әткәй, әнкәй исемнәрен әйтәм инде. Вот, алар шундый матур гына укып, аларны тыңлап, итеп дигәндәй, менә шундый күңеле булып китә. Менә ул садаканы ничегрәк ирек
Efendi, nişi ol uyalıp birigeme Kur'an'da şula yazılgan bitin. Bismillahirrahmanirrahim. Mana sadaqa degan söz var. Hem zekat degan söz Zekat. var. Ayya. Sadaqa ol irikli bolgan. Ирек, менә бу закатны таңа бер сорауым килем. инде закатны инде теге мәчет шулук теге нинди сумманы куя мәчет куярга тиешме ул сумманы. Bismillahirrahmanirrahim. Mana шул сорауга ул бар тик сезнең генә бурчы торган сорау түгел. Безгә еш кына аны сорыйлар. Һәм шуны әйтәсем килә, садака ул ирекле. Син аның күләме юк. Hatta Peygamberimiz ayta aleyhissalatu vesselam un kol birgende de sol kol күрмәскә тиеш. Ягъни нинди мәгънә килә? Мактанырга тиеш түгел кеше. Менә мин бит шуны хәтле садака бирдем. Әзе дә, күбе дә ул аның Аллаһ Тәала алдында ул бик зур дәрәҗәгә ия була. Һәм үзегезнең садакаларыгызны бирегез ди, чөнки ул сезнең алдагы бәлалардан, казалардан саклый торган бер калкан булып тора дип әйтә. Bu sizin için gerekli bulan ayıbı. Bu bik mühim, bu bir. Anı bireyler türlü milletteki. Hatta buna tege akşa sıravşı bizge de yardım itigiz deyip anı milletine, dinine karamastan kaysı kişi muhtaç iken, sen anı kuresinken buna şu muhtaç bulganlar. Anı türlü milletteki türlü etik din vekillerine de birge mümkün. Bu sadaka ilişi. Zekat өлеше ise аның Kur'an'da bik ulu zor мәгънәсе бар. Ул да булса һәр бай булган кеше. Менә бу елны инде без менә Диния назаратының гуләмәләр шурасы, казылар шурасы белән менә килгән бер фикергә, нисапка карата 454 мең сум. Әгәр дә кеше менә 454 мең сумга ия икән, ягъни аның машинасы, ие бар, акчасы бар, ул dinimiz буенча, yani 85 gram altın anın ikinci мәгънәсендә әйткәндә, ул кеше dinimizdə бай булып санала. Һәм ул бай булып саналу белән, менә әйтик, кайчан бай булды? Менә бүген бай булды. Бүген зарплат алды, бүген машина алды, нитте, менә шундый байлыкка ия булды, иреште. Bir Peygamberimiz ayta aleyhissalatu vesselam leyse fi mal zakatu hatta yaqul aleyhi haul. Bir maldan di zekat çıkmaz di eğer bir yıl hicri yıl uzmasa dip ayta. Менә kişi bugün bay buldu. Менә bu akşaga iya buldu. 500 ming sumga akşaga iya buldu. Менә bu bugünkü gündən başlap ул bir yıl uzara тиеш. Bir yıl hicri yıl. Biz aytабыз менә hicri takvimga карата, теге ай takvimga карата инде. Шулай бит. Ул 11 көн алданрак килә һәр елны. Менә ураза да бу ел 11 көн алдан һәр ел шулай нитә алга таба бара. Менә hicri yıl bir yıl uzarга тиеш. Һәм менә киләсе елны менә бу көндә син карыйсың, синең күпме акча кирде, күпме мал кирде, күпме чыкты, плюс минусларын карыйсың. Kalgan malların eğer de 454 ming sumga iyeyken ol vaxtda sen ol akşadan, ol malından 40'tan bir ilişin miskinlerge, fakirlerge, yetimlerge, yolda kalanlarga Müslüman bulgan kişilerden sen onu birge tiyişirsin. Buna şu bu bik mühim. Sizning endi bizning Tataristonning xalq artisti bariton tovush iyasi Ilsuraga Safinga nindi so'rovimiz qoldi. Buna Ilsurabı endi tapşırını başlanganda менә әйтеп җибәрдек бит. Менә матур тавыш. Матур тавыш. Менә яшьләр безгә әйтик, ничек бүрәк менә шулай диге яшь җегетләргә менә азанлары матур булсын өчен диге чыккан тавышлары, тембрлары, ниләре менә матур чыксын өчен нинди менә әйтик Nindi asıllar kerak. Asıllar kerak dip aytык ая. Чөнки мин сорауны тамамлыйм да. Чөнки менә шул матур тавыштан бик зур әһәмият бирә халык. Әгәр дә матур тавыш ишетә икән ул тартыла. Әгәр дә теге хыкыр-быкыр, теге әләнди, теге Kart bulmağın tege naşar bir tavuş bilen anlaşıldı. Kirisinçe bu yıldan barım әле tege yıldan barım әле. Сәнгатьтә дә шулай инде ул менә аера белергә кирәк инде профессионал кеше профессионал булырга тиеш инде үзешчән булырга тиеш инде.
конечно, ул bir-iki теге сүз әйтсәк тә инде халык нитмәсен инде, безне әрләмәсен, мине әрләмәсен инде. Зәвык дигән нәрсә бетә башлады хәзер халыкта да, концертта да бик теге хәзер менә җырлы кайбер җырлар яңгырый бит Ильяс. Аның сүзләрен алып атсаң, ул нинди җыр икәнен белеп булмый аны. Ул татар җырымы ул, урыс җырымы, или бүтән милләт җырымы? Ә бит инде безнең үзебезнең татар халык җырлары бар, үзебезнең композиторларыбызның әсәрләре бар, татарча язылган, аның үзенең кануннары бар, пентатоника дигән нәрсә бар безнең татар халкында. Менә үзебезнең сәнгатебезне үстерергә кирәк. Ә инде җыр сәнгатенә килгәндә, аның яңгырашы, анарга инде без әйтәбез инде сулыш кирәк, тирән сугыш. Аның турында инде мин әйтеп киттем инде, күнегүләр ясарга кирәк инде. Аның күнегүләре бар. Әгәр дә шөгыльләнә килсәләр, шөгыльләнәселәре килсә, кайбер менә җегетләрнең, кызларның килсеннәр безгә. Аннары бит әле кешедә резонаторлар да бар дигән регистрлар, баш регистрлары, күкрәк резонаторлары. Алар менә шулай ук яңгырашка, шулай ук тавышка бик зур әһәмият бирәләр алар. Нинди? Башка, әгәр дә югары позициядә син җырлыйсың икән, башны электрәс икән, ул яңгырап, тагын да яктырак чыга. Әгәр дә инде күкрәкне бергә электрәс икән, синең инде тавышың тагын да күбрәк чыга, тагын да ничегрәк, көчлерәк булып чыга инде. Biz инде тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Рәхмәт вакыт табып килгәнегез өчен, рәхмәт фикерләрегез өчен. Миңа калса күпмедер дәрәҗәдә фикер тапшыруда чыкты, ә күпмедер дәрәҗәдә әле бераз гына бәхәс тә безнең оештыруга бүгенге тапшыруда хәерлегә булсын. Кабаттан бик зур рәхмәт сезгә. Истегезгә төшерәм, хөрмәтле телевизор караучылар. Безнең бүгенге тапшыруыбызда дини карашны тәкъдим итте мактаулы имамыбыз, мәркәзебезнең Габдрахим Утызимәни исемендәге Алтан мәчете имам хатибы. Алла бирсә, бу иң зур сыйдырышлы мәчетләребезнең берсе була. Насип булса мәркәзебездә бик зур рәхмәт хәзрәт. Ассаламу алейкум. Дини карашны тәкъдим итте Татарстанның халык артисты, танылган профессор, мөгаллим, баритон тавыш иясе Илсур ага Сафин. Рәхмәт Илсур абый катнашканыгыз өчен. Без бүгенге студияда үзебезгә күркәм фикердәшләр эзләдек. Ул фикердәшләр тапшыруга үз фикерләре белән килделәр, ә өйләренә нинди фикерләр белән кайтып киттеләр, бунысын хөрмәтле тамашачы сез хәл итәсез. Ә без инде сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сау булыгыз. Сау булыгыз.